Мектепке ничек әзерләнәбез? Август ахырында кибетләрдә агызыга башлана. Баласы 1нче сыйныфка баручы әтиәниләр базар кибет юлын таптый башлый. Ике оныгыбыз укый. Мәктәп формаларын елда яңартабыз инде. Физкультура дәресенә керә торган, спорт киемнәрен, аяк киемнәре алырга туры килә. Әйе, 300 дип әйтмим. Киемнәрне, балаларның киемнәре бигрәк кыйммәт. Хәзерге әтиәниләргә балаларын мәктәпкә әзерләү бик җиңелдән димәс идем. Безнең мәктәпкә әйберләр әни алды. Әйбәт, Мөслимдә әйбәт әйберләр, киемнәр дә матур, ручкалар, карандашлар да әйбәт. Миңа хәзер укырга әйбәт кенә калды. Мин 5нче класска күчәм. 2нче атнага әни белән бөтен кирәк әйберләрне сатып алачакбыз. Миңа ошаган рюкзак примерно 2000, а аяк кием тоже примерно 2000. Райондагы кибетләрдә малайлар өчен комплект жилет, шалбар, пиджак белән 1800 сумга чыга. Кызларга сарафан якынча 1950 сум тора. Итек жилетларның һәркайсы 1350 сумнан башлана. Блузкаларны 600 сумга да алырга була. Спорт костюмына бәя төрле кибетләрдә төрлечә. Гади генә мәктәп рюкзакларын 500 сумга да табарга була. Август айында инде безнең самый формалар, кешеләрнең формага килү вакыты башланачыры. Һәр мәктәп үзенең формасын кабул итте бит инде. Лицейныкы бер төрле, гимназия, тукайларныкы һәрберсенеке үзенчәлекле. Һәм инде һәрберсенә шартына туры китереп без формаларны алып кайтабыз. Әтиәниләр килә. Ай башында инде бик йөрмәсәләр дә, ай азагында күбәяләр инде. Мәктәпкә көне килеп терәлгәндә генә әзерләнүче әтиәниләр дә бар. Шулай да мәктәпкә кирәкле әйберләрне алу һәм формаларны сайлау өчен җәйнең икенче яртысы кулай. Бу вакытта форма һәм башка товарларны сайлап алу мөмкинлеге дә күбрәк була. Сатып алучыларны җәлеп итү максатында кибетләр төрле акцияларда игълан итә. Иң мөһиме белем бәйрәмендә бер генә баланың да күңеле китек булмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.